Татарстанда елдан-ел мәчетләр саны арта бару билгеле күңелле күренеш. Түбән Камада да Аккайын мәчете төзелешенең чираттагы этабы тәмамланды. Проект буенча мәчет 400 кешегә исәпләнгән. Төзелеп килүче Аккайын мәчетендә эш кораллары тавышы тынмый диярлек. Хәзер белгечләр су, ут тоташтыру һәм канализация үткәрү кебек эшләр белән мәшгуль. Кышка кадәр эчке якны башлау максаты тора. Бүгенге көндә без алып барабыз теплотрасса и наружный водопровод мәчеттән казыйбыз инде, лотокларга салабыз дигәндәй. Водопровод безнең полиэтилен труба, врезка булачак безнең Гайнольный урамнан 4нче йорттан. Ике катлы бинаның диварлары инде әзер, алдагы этап Аллах йортын ныгыту һәм түбә салу. Проект буенча ул тәрәзәле булачак. Бер өлешенә яктырткычлар куелачак, икенчесенә пыяла. Ушбу намаз залы мәчетнең йөрәге дип әйтергә була аны. Без монда намазлар үткәрербез, без монда җомга хутбаларны үткәрербез. Әмма ләкин кышкылык эшләргә керер өчен, внутренний иштәлек эшләрне эшләр өчен безгә төбә кирәк. Заманча архитектура үрнәгендә ясала торган түбә 6 миллионга төшәчәк. Аның бер тәрәзәсе 37 мең сум тора. 35нче микрорайонда торгызыла торган бина тулысынча халык көче белән төзелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә кем ушбу дөньяда мәчет салса, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттә йорт салыр." Шуңа күрә ушбу форсатны кулланыйк, бердәм булыйк һәм изгелеккә катнашыйк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.